Исәнмесез. Шират. Бу күренеш илебездә күп кенә буын кешеләренең үзәгенә үткән. Һәм менә ул кире кайта башлады. Россиядан китеп баручы кибеткә менә шушындый су буе шират тезелде бу атнаны Казанда. Ә иң күп халык мөгаен табибларгадыр. Вас много, а я одна. Вас тут не стояло. Мне только спросить. Бу сүзләрдән төнлә сискәнеп уянырсың. Шушы көннәрдә Якутск шәһәрендә бер невролог пациентларны аптырагач оптым кабул иткән. Бүлмәдә 10 кеше. Кулларыгызны җәйгез, бармагыгыз белән борныгызга тиегез. Все здоровы. Теперь руки вперед. Указательным пальцем находим Былай барса, телевизордан эшкерүче Чумак Кашпировский заманалары кире әйләнеп кайтмагае. Банка белән су әмәлли торыгыз. 2 раза после ужина. Спасибо. И никакого умственного труда, хотя бы месяц. Да как же? Вы чем занимаетесь? Сочиняю рекламу для телевидения, доктор. Ну это можно. Это можно. Җирле үзенчәлекләрне чагылдырган элементларны модалы сүз белән атыйлар. Идентика. Шундыйрак нәрсәләр белән шөгыльләнүче бер оешма Казандагы юл билгеләрен миллиләштерергә тәкъдим итә. Имеш Франциядә инде мондый уңай тәҗрибә бар. Казан өчен, мәсәлән, менә шушындый юл билгеләре тәкъдим ителә. Алга, Шүрәле, кемпинг Өчпочмак. Ә юлда ремонт эшләре бара дигәнне аңлатучы билгедә берәү кизәнеп шүлмәк вата. Хуш, идентика өчен 5-ле. Әмма машина йөртүчеләр бу юл билгеләренә артык кызыксыну белән карап, аварияле ситуацияләр артмасмы? Менә нидә бит хикмәт, кодагый. Бу атаны Түбән Камадан килгән яңалык бөтен ил буенча шаулап алды. Бер ир-ат бүрәнәгә ябышып хатыныннан китеп барган, су юлы буйлап. Башта күңелле компания сулык буендагы ял базасында кәеф сафа кыра. Аннары бу ир-ат тота да бүрәнәгә ябышып елга уртасына курс тота. Кама елгасында булган хәл бу. Шулман безнең әйткәндә. Ярдан шактый ерак киткәч, ир-атка коткаручылар ярдәме кирәк була. Язмыштан узмыш юк. Хатыннан качып була, әмма МЧСтан кача алмассың. От кого бежим? Ну, от себя. Да от себя-то убежать можно. А вот от милиции не убежишь.